3 февраля с дружественным визитом в Тюмень прибыли гости из Казани. Лидеры Всемирного форума татарской молодежи Табрис Ярулин, журналистки Алия Сабирова и Гульназ Бадрудинова. Среди них и известный многим Раиль Уминбаев, ведущий телеканала «Татарстан. Новый век». Председатель молодежной организации Яшбуун Фарид Курманов организовал и нашу встречу. Экскурсия по зданию нашей телекомпании стала для гостей приятным сюрпризом. Естественно, казанских журналистов заинтересовало то, как строится наша работа, какие технологии используются, какие у нас перспективы. На все эти и многие другие вопросы ответила сегодня главный редактор Светлана Галикова. Наши гости прибыли в Тюмень накануне праздника Мавлид, дня рождения пророка Мухаммеда, мир ему. Мы отправились вместе с ними в мечеть города Илутровска. Mavlid bayram günlerinde, Peygamberimizin doğan günlerinde şu meçitlerge yığılıp bir-birimizin hallerini bilip, bir-birimizge yaxşılık dilep, bir-birimizge yaxşımısız, Esselamu Aleyküm, isen misiniz deyip görüşürlerimizge Allah Teala'ya şükürler olsun. Празднование Дня рождения пророка – это ежегодное масштабное мероприятие для имама этой мечети. Значительную часть мероприятий Раиль Хазрат проводит совместно с молодежью Яшбуун. Особенностью же этого мавлида стало то, что в этом году удалось собрать молодежь не только города Илутровска, но и городов Тюмени, Тобольска и даже Казани. Agar da biz bugün onu o'tkazmasak, biz bugün Peygamberimizni bilmasak, Peygamberimizning turmush yo'lini bilmasak, onun hacabi sıfatlarını bilmasak, onun kişiga neçik bulup muomalasini bilmasak, kişi bilan söylashuvini bilmasak, neçik bulup yoshlarimiz, Rail Hazrat yoshlar bilan zanimatsiyadan duolarini olib boradi. Qaydan bizning yoshlarimiz tutilib qolirlar? Напомним, что пророк Мухаммед, мир ему, родился примерно в 571 году. Мухаммед в возрасте 40 лет стал пророком. Его прозвали «достойный доверия», и он был самым высоконравственным и самым достойным человеком в своей среде. Он славился такими чертами характера, как терпимость, скромность, справедливость, терпение, целомудрие, щедрость и храбрость. Табрис рассказал о том, что произошло в их семье много лет назад, еще во времена Великой Отечественной. Эта история, прозвучавшая из уст молодого человека, никого не оставила равнодушным. В те годы, когда все мужчины были на войне, мою бабушку назначили председателем колхоза, начал он. Үзенең әнисен бүтән теге мөселманнарча күмергә тели. Һәм күмгәннән соң ашыт кирәк. Ләкин шундый кешеләр табыла, аны районгамы, шәһәргәме җиткерәләр, шуннан комиссия килә. Комиссия килә дә әбидән сорыйлар икән. Ул бит инде авыл советы председателе. Әйтәләр: "Ни өчен син ислам буенча күмдең? Ни өчен син ашыт кирдең?" Һәм әби шунда җавап биргән. Беләсезме, bu benim әни, biz Müslümanlar, hem bu әнинен соңгы васияте иде, Müslümanlarча күмелергә, үлеп китергә, дөньяларга китергә, һәм әгәр дә мине төрмәгә утыртсалар да, мин аның васиятен үтәр идем, дип әйткән булган. Оказалось, Табрис и сам читает намаз, и праздник Мавлид для него хорошо известен. Хәзер күп имеш-мимешләр бар. Мавлид бәйрәмен оештырырга кирәкме, һәм башкалар. Ләкин без аларга җитди карый алмыйбыз. Чөнки әгәр дә без хәзер вазгыять шундый икән, безнең иркенлек бар икән, бергә җыелып мәҗлес үткәрергә. Әгәр дә безгә үрнәк булган Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлламне зурларга мөмкинлегебез бар икән, аңа салаватлар әйтергә мөмкинлегебез бар икән, без аны кулланырга тиеш. Праздник Мавлид в Илутровске совпадает с еще одним важным событием в жизни татар – с Днем татарской культуры. Эти два праздника обычно проводят в один день. Наших гостей из Казани привлекли предметы домашней утвари сибирских татар и особенная сибирско-татарская кухня. Татарское население в России является второй по численности после русских. И ислам исповедует свыше 1000 лет.
И вот за последние 500 лет, так скажем, огромного государства, добрососедства, очень важно пропагандировать вот эти праздники, обмен традициями, культурными обычаями. Пользуясь случаем, Раиль и Табрис отметили и многолетний труд Фарида Курманова. Именно он уже много лет является тем самым мостиком, который соединяет и объединяет молодежь Татарстана и Сибири. Рөхсәт итсәгез, мин аны менә Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән аңа бүләк һәм рәхмәт хаты тапшырды. Успели сегодня и провести встречу с молодежью. Представители разных городов живо обсуждали общие проблемы и интересовались предстоящей универсиадой. Без нәрсә өчен килдек? Беренчедән сезне ишетергә. Чөнки без анда ничектер үзебез кайнашып ятабыз, үзебезнең фикерләр, есть свои идеи, мысли. Безгә кызык сезнең фикер. И надеюсь, что вот в таком формате, ачык форматта, диалог форматында без бергәләшеп фикер алышырбыз. Без үзебез якын, үзебез фикерләрне әйтербез, сез аңа җавап итеп кайтарырсыз. Оказалось, Алия Сабирова была одним из основоположников известной по всему миру акции «Мин татарча сөйләшәм», что означает «я разговариваю по-татарски». Причем сохранение языка не единственная цель акции. Татарларның үзләрен презентацияләргә тиеш дигән әйбер бик яхшы бүгенге көндә бик актуаль. Чөнки безнең бик күп әйберләребез бар, бик күп сыйфатларыбыз бар, бик күп уңган якларыбыз бар татарларның. Һәм без моны кешегә күрсәтмәсәк, biz татарлык рәтләренә, татарлык эшенә яшьләрне тартып кертә алмыйбыз. Татар киеменең, татарның кайбер кул эшләренең, мәсәлән, читекләренең индеме, аннары татар кухнясының инде яхшы икәнен күрсәтү. Шундый презентация акцияләре ярдәмендә татарлыкны, горурлыкны арттыру иде аның максаты. Мин татарча сөйләшәм акциясының. Һәм ул быел да үтәчәк, ел саен үтәчәк. Гомумән татарлар арасында популярлык беткәнче дигәндә инде үз максатларыбызга ирешкәнче без аны эшләячәкбез дип уйлыйм. 10 елда мин бардым Сан-Франциско шәһәренә. Мине анда ничек каршы алдылар? Пәрәмәч белән шәкшәк белән сыйладылар. Мин гомеремдә дә уйламас идем Сан-Францискога барып та мин анда мәсәлән шәкшәк белән пәрәмәчне ашармын дип. Ләкин алар анда аны сакладылар һәм ни өчен сакладылар? Димәк, ул аларга кирәк дигән сүз. Уже поздно вечером, когда все мероприятия были завершены, мы сели за круглый стол и поспешили обменяться каждый своим мнением. О том, что татары, в Сибири очень много татар, я знала давно, но я не представляла, сколько их много, сколько тут очень много татарских деревень. В самой Тюмени есть татарские улицы, деревушки прямо входят в состав Тюмени. Но для меня это было открытие. Без 4 кеше Казаннан Төмәнгә килдек 3 февраль көнне, иртәнге 8 артта, ялгышмасам. Килүгә үк Төмән безне бик сөенеп каршы алды, шундый матур, төзек, чиста шәһәр. Вокзалдан ук шундый матур шәһәр башлана, бик ошады. Һәм инде сәгать 9-ларда безнең маршрутыбыз башланды. Бик тыгыз көн булды, менә бүген икенче генә көн, без үзебезнең шундый хис итәбез. Әйтерсең лә без монда инде бер атна яшибез, чөнки кичә без бик күп оешмаларга барып килдек. Телевидениедә эшләүче кеше буларак минем өчен иң кызыклы тәҗрибә булды. Ул да булса «Твое время» телекомпаниясенә барып, андагы эшне күреп кайту. Минем әйтәсем килә, студиягыз бик матур, заманча эшләнгән, бик зауклы итеп эшләнгән. Һәм безнең өчен иң сәер һәм шул ук вакытта иң куанычлы булып күренгән әйбер, бер юлы 3 каналда, 3 коммерцияле каналда, алар дәүләтнеке түгел, алар инде бу әйберне эшләргә тиеш түгелләр, татарча тапшыру чыга. Әйтик, мәсәлән, Татарстанда бу әйбергә ирешергә шактый авыр. Минем әйтәсем килә, сез бик яхшы эшлисез, техникагыз менә дигән, командагыз менә дигән, һәм әз генә кызыгып та кайтам, чөнки кайбер яктан караганда сезнең шартларыгыз әйбәтрәк. Мин анда техник яктан әйтмим, әйтик, мәсәлән, анда HD форматында эшлисез, без әле улай бергә күчмәгән.
Сездән өйрәнәсе әйберләр бик күп. Бу безгә бик ошады. Иң кызыгы ул тагын бер әйбер безне монда кызыксындырды. Ул да булса татар яшьләренең оешмаларының дин әһелләре белән, яисә мәчетләр белән бик тыгыз эшләве. Ул да безнең өчен бик мөһим, чөнки күп кенә яшьләр проблемаларын аны дин ясылыгында чишеп була. Сибир татарларының нәрсәсе белән аерыла дигәндә, менә Раил әйтте инде, телләренең яңгырашы буенча һәм сыйфатлары, характер сыйфатлары буенча, холыклары буенча. Ничек тарихи килеп чыкты микән инде, сез бит инде ничектер читкәрәк киткәнсез дә, аерылыбрак яшәгәнсез. Һәм гомумән табигать эчендә яшәүче халыклар, алар чиста күңеллеләр, самимиләр, бик ышанучаннар. Шул ук вакытта алар ялганны, катлаулылыкны, алдашуны, ясалмалыкны яратмыйлар һәм аны үзләренә кимиләр дә, тырышмыйлар да андый булырга. Һәм турысын әйтәләр бөтен җирдә дә. Менә шул сизелә. Всемирный форум татарской молодежи, он проходит один раз в 2 года, и там собирается молодежь со всего мира. Но это раньше было по 500 человек, в этом году Алаберста будет около 700 человек. Естественно, что все татары, все желающие, молодежь приехать не может. Поэтому мы в течение этих 2 лет ездим по регионам, если есть возможность, в другие страны, где компактно проживают татары, для того, чтобы познакомиться с ними, с теми, которые живут в том регионе. Безгә бу очрашу бик файдалы булды. Аларга да шушылай ук файдалы булгандыр дип ышанып калабыз. Без үзебез өчен бик күп мәгълүмат алдык. Бу очрашу безгә ни өчен кирәк булды? Чөнки Казанда гына утырып, интернет буенча гына аралашып, җирле ниндидер проблемаларны, мәсьәләләрне белеп булмый. Әйтәләр бит әле, 100 тапкыр әйткәнче бер тапкыр барып күрергә яхшырак дип. Ул чынлап та шулай. Быел да Фәрит белән сөйләшеп киттек. Квоталарны күбәйтергә. Ни өчен дигәндә, Казанга килеп киткән татар яшьләре, алар рухланып, илһамланып китәләр. Һәм без дә әлбәттә алардан көч җыеп калабыз. Мы все татары, да, и внутри нас, внутри нас много разных этнических групп, у каждого свои особенности есть в одежде, в разговоре, там, в кухне. И то, что вы пытаетесь сохранить вот эту вот свою изюминку, это прекрасно. Но пусть это будет вот в рамках вот большого татарского народа, не отдельно.